Hayırlı kеш, siz Müslüm телевидениесін қарайсыз. Эфирда бізде қонақта сәхифесі. Жейгі ішлерін түгәлләп, әкірінләп құшқа көшәбіз. Бүгінгі шағылышыбызда жейгі ішлерге йомбок ясап, алдағы жылға бурышлар турында сөйләшербіз. Қонағыбыз район башлығы Рамил Хамзаулы Муллин. Хайырлы кеш, Рамил Хамзович. Хайырлы кешләр. Рамил Хамзович, сүзне авыл хуҗалыгыннан башлыйк әле. Быелгы җәй авыл хуҗалыгы өчен җиңелләрдән булмады һәм көзге кырышларында иртәрәк башларга туры килде берничә атнага. Менә бүген гомумән авыл хуҗалыгы өлкәсендә башкарылган эшләргә нинди бәя бирерсез? Шынында быел безнең өчен бик авыр ел булды, чөнки табигый өч төрле авыр табигый факторлар, ул җил, туфрак һәм инде кайнар һава. Үз йогынтысын биреп, һәм инде температура бик югары булып, һәм яңгырлар булмау сәбәпле, бу инде безнең төп уңышка тәэсир итте. Быел инде ел бик зур өметләрне безгә, чөнки иң яхшы ырлыкларны чәчтек, иң бик күп инде ашлама матдәләрен кертергә мөмкинлек булды. Шуңа күрә дигәрләребезгә бик зур рәхмәт. Ләкин ни кызганыч, менә бу яңгыр булмау сәбәпле, инде безнең апрель аеннан шушы августка хәтлек 40 мм яңгына уртача яңгыр яуды. Мисал өчен, җәй аенда безгә норма инде 220-280 мм. Әйткәнебезчә, инде 4-5 тапкырга яңгыр бик аз булу сәбәпле, бу инде үзенең йогынтысын бирде һәм ни кызганыч, менә былтыр без 160 мең тонна чамасы икмәк алдык, быел без 60 мең тонна гына икмәк җыя алдык. Бу инде уртача 11 центнер чамасы уңыш белән елны тамамладык. Бу шулай ук икътисадның, авыл хуҗалыгы икътисадының тотрыклыгына инде бик каты тәэсир итте. Ләкин инде менә сөйләшү булды, егетләребез инде икенче елга орлыкларны саклап, калдырып, ничек булса да инде яңа уңышка нигез салу өчен дәвам иттеләр. Менә бу елда 14 мең гектар чамасы без инде язгы культура, язгы чәчү планлаштырабыз. 9 мең инде тамамланды. Әле рапс аласыбыз калды, көнбагыш аласыбыз калды. Без инде өметләнәбез, менә бу культуралардан азрак кына инде табыш артыр дип, һәм инде бу азрак кына ситуацияны уңайга үзгәртер дигән фикеребез бар инде. Төрлекчелеккә дә тукталыйк әле, менә кырыҗы бу өлкәдән нинди из калдырды һәм малларга җитәрлек газга әзерләндеме? Әлбәттә, бу корылык шулай ук малның ризык әзерләүгә дә тәэсир итте. Инде без уртача 30-35 центнер бер малга азык әзерләү план итеп куелган иде. Кышты имин чыгарга, чөнки әйткәнебезчә, без бит инде яңа комплексларга кирип киттек. Ул инде яңача, заманча эшли торган һәм заманча ризык әзерлиләр. Менә Карма центр дип аталабыз без. 50-дән артык матдә кушылып бер юлы, мәсәлән, август компаниясының фермасында малларга бирелә. Менә аның инде 1200 башы инде башлы сафка бастырылды. Хәзер инде икенче өлеше сафка бастыру килеп җитә, ноябрьләрдә без планлаштырып торабыз. Менә инде уже 500-гә якын мал өстәмә кайтты уже яңа комплекска, булар карантинда. Булар инде Германиядән кайткан югары сыйфатлы тукымлы сыерларыбыз, уртача сөтне 35 литр бирәләр алар бүген. Ләкин әйткәнемчә, аның инде ризыгы да үзенчәлекле. Аннан тыш инде безнең менә туган як эшләп килә, крестьян фермер хуҗалыкларыбыз бар, гаилә фермаларыбыз бар. Уртача район буенча 22 центнер чамасы безнең инде ризык әзерләнде, ләкин бу әзрәк әле. Аллага шөкер, безнең былтыргы запасларыбыз бар. Шуның белән инде Аллага шөкер август компаниясе, туган як компаниялары чыгыр дип уйлыйбыз. Ләкин сораулар бар инде кышчылык юнәлешендә, чөнки бер төрле культуралар аз булу сәбәпле, бу инде үзебезнең җирлектә генә җиткергән икмәк әлбәттә безгә җитми. Шуңа күрә менә кышчылык юнәлешендә авырлык сизәбез, кеше сарыкчылык юнәлешендә һәм берничә юнәлештә әлбәттә әле башка регионнардан, Ульян, башкорт регионнарыннан безгә инде икмәкне кертеп, ничек кенә булса да бу кышлау вариантын уйларга кирәк булачак инде. Рамил Хамзович, Müslüm өчен җәй ул төзелешләр вакыты. Менә төзелешләрнең, ремонт эшләренең, планлаштырылган ремонт эшләренең барысында эшне чыга алдыкмы, барысында башкарып чыга алдыкмы? Аллага шөкер, ел безнең өчен инде теге бер яктан бик авырлык булса да, бик зур чаралар бит инде үткәрелде, ләкин инде президент программасы дип әйтәбез, инде без менә 40-ка якын президент программаның 20-се бүген җирлегебездә эшләп килә. Һәм инде алар, Аллага шөкер, бүген сафка тиешле объектлар инде сафка бастырылды. Бу инде мәгариф, мәдәният. Мәгарифтә инде без төп Шуран мәктәбе ремонтладык. Үзебезнең бюджет хисабына гимназиядә бик зур эшләр башланды, бассейн, эчке эшләр эшләнелде. Шулай ук инде безнең ашханәләр тәртипкә китерелде. Мәсәлән, Түбән Табын, башка берничә мәктәптә ашханәләр дә тәртипкә китерелде. Тулаем сүтелеп кире җыелды дип әйтергә була, инде тәртипкә китерелде дигән сүз, шуңа күрә зур чыгымнар кертелде. Алар барсы да мәгариф объектларында инде безнең планлаштырган эшләр эшләнеп бетте. Шулай ук бик күп эшләр эшләнелде менә бу күп катлы йортлар мәйданында. Беренчедән инде без менә Пушкин урамындагы 3 йортны тышкы киемен алмаштырдык, фасад дибез инде без аны
Шулай ук президент программасы менә бу безнең ишегалды программасы кысаларында быел шулай ук 6 ишегалдында бик күләмле эшләр эшләнелде. Кооператив, Гагарин, банк урамында, Тукай урамында, Мәлләдә, молодежь урамында этот кооперативның 2 ишегалдында эшләнелде инде. Шуңа күрә Аллаһка шөкер бу программа без инде тулайым яптык дисәк була планлаштырып. Менә безнең Тукай урамнарына калып килә. Аны инде без өстәмә программага керттек. Исән булсак, Алла Тәала насыйп итсә инде 2нче елга ул ишегалларда керде дип уйлыйм. Бик матур килеп чыкты. Инде менә башка районнарда юллар гына эшләсә, безнең алдан менә бу юллар, парковкалар эшләү сәбәпле без инде күбрәк акчаны тота алдык җәяүләргә, тротуар юлларына һәм уен майданчыклары куйдык инде. То есть тагын да безнең ишегалларыбыз матурланды. Яшәр өчен уңайлы булды. Шуңа күрә бу әлбәттә бик күләмлеш булды, күләмлеш булды, ул теге җиңелеш түгел, ләкин Аллаһка шөкер бездән эшләп чыгалдык. Шулай ук инде әйтергә кирәк, зур проектка кирип киттек. Безнең менә әле 4-5 ел элек кенә без Ташлыярдан су китереп инде азрак Мөслимнең су мәсьәләсен хәл иткән. Мөслим үсү сәбәпле безгә инде су җитеп бетми. Быел бигрәк тә инде эссе һәм инде әйтик сусыз яңгырсыз булу сәбәпле бу кытлык булды. Шуңа күрә без яңа проектка кирип киттек. Бүген Варашбаштан су китерү проектына кирип киттек. Быел беренче 3 километр трассасы салынып, аның проект эшләре тәмамланды. Менә шушы проектка кирип китәбез. Алла бирсә инде 2нче елга бу тулайым кушылып, Мөслимне тагын да чишмә су белән тәэмин итеп, су мәсьәләсен уңайга хәл итәргә мөмкинлек бирде дип уйлыйм. Шулай инде без менә чистарту корылмаларын реконструкция түгел, яңа төзелешкә проект төзедек. Бу тоже шулай 100 миллион артык проект. Шуңа күрә менә проект эшләре эшләнелде. Юллар буенча инде Аллаһка шөкер шулай эшләр эшли башладык. Нәрсә әйтәсем килә? Быел теге икътисад бөтен мөмкинлекне бирмәсә дә, чөнки чыннан да коронавирусның тәсире бик көчле булды. Бүген инде мәсәлән шул президент программа кысаларында бер генә программа ягылмаса да, аның күләме инде шактый кимеде. Ләкин аңа карамастан, Аллаһка шөкер без инде күп кенә планлаштырган эшләребезне эшләп чыгарга мөмкинлек булды. Шулай да халыкны иң сөендергәне төзелешләр арасында иң сөендергәне ул юллар төзелеше, юллар ремонтыдыр. Менә бу юнәлештә башкарылган эшләргә дә тукталсагыз иде. Чыннан да юл төзелеше буенча инде безнең район бу юнәлештә бик зур алга китте дип әйтсәк тә була. Чөнки чыннан да азакынчы елларны бик күп төзелеш булды. Менә әле шушы коронавирус килгәнче без ел сайын 500-600 миллион инвестиция дәүләттән алып инде менә бу Сәйд юнәлешен юлын тамамладык. Былтыр һәм быел инде ул суммалар кимеде. Ләкин кимесе дә Аллаһка шөкер менә безнең инде менә бу Карамал юнәлешендәге юл тамамланды дип әйтсәк тә була. Ни кызганыч, анда проектта хата булу сәбәпле күпер белән юл төзелешендә азрак кына тоткарлык барлыкка килде. Инде исән булса, Алла бирсә, бер атна эчендә ул юлны сапка бастырырбыз дип максат куйды юлчылар. 2нче елга инде 2нче кат асфальт төшәләнчәк. Ул бик зур күләмле эш булды, чөнки анда инде теге юл асфальт җайланган түгел, нигезен күп кенә җирләрдә аның нигезе салынды, тулайым сүтелеп кире җыелды ул юллар. Әйткәнемчә инде менә былтырның күпер эшләнгән иде, аның инде усы күпер эшләнгән иде. Менә бер генә мисал, усы күпер ул 42 миллион булды, шул әйтик Бикмәш күпере дибез инде, усының теге төп юлы ул 80 миллион. Менә бер юлны ясар өчен генә 120 миллионлык күпер генә эшләнелде. Шуңа күрә ул юл сапка бастырылса, инде Аллаһка шөкер ул як җиңеләя дип әйтергә кирәк. Шулай ук бик күләмле эш башланды хәзер менә бу Шуганка юнәлешендә. Ул тоже бик җимерле беткән юлы инде безнең. Аллаһка шөкер ул юнәлештә дә программа керә алдык һәм инде менә беренче кат асфальт түшәп, ул быел инде сапка бастырылачак Шуганка авылына хәтлек. Икенче каты инде әлбәттә 2нче елга дәвам итәчәк. Шулай ук Әлмәт юнәлешендә 2 километрга якын юл эшләнелде. Мөслим эшләрендә почти 15 миллионга инде без төрле этик социаль объектларны тоташтыру, Татарстан, башка су буендагы юлларны, бассейн тирәләрен, Мөслим эшендәге берничә урамны эшләргә мөмкинлек булды. Менә булар инде бөтенесе дә этик юл мәсьәләсендә этик уңай күренешләр. Әлбәттә, эш эшләребез бар. Менә бүген инде безнең күперне ремонтларга кирәк. Моңа инде шулай 350 миллион чамасы чыгым таләп итә. Шуңа күрә менә бик зур проектларның берсе. Бүген эшне алып барабыз Мөслимнең әйләнгеш юлы проекты буенча эшне алып барабыз. Һәм менә бу Әлмәт юнәлешен эшләп бетергә планлаштырабыз инде 2нче елга программага керер дип фаразлыйбыз инде һәм Үрәзмәт белән Октябрь арасында шулай программага кертеп, ул юнәлешләрне бетерсәк, киләчәктә инде безнең менә бу этик тупик тыкрык урамнар, этик мәсәлән Метрей юнәлеше, этик Мухан юнәлеше, Шуран юнәлеше юлларына да кирип китәргә бер мөмкинлек булыр дип. Шуңа күрә юл төзелеше буенча эш дәвам итә.
Авыллар içinde Аллаға шүкір менә бу үзара салым белән юлларда теге каралып тора инде. Әлбәттә камиллыкның шиге юк, юллар яхшыра, ләкин иң мөһиме иминлекне тәэмин итү. Менә ни кызганыч былтыр инде менә бу мәсьәләдә район кызыл зонада булды. Безгә инче кенә булса шушы яхшы юлларыбызда иминлекне тәэмин итеп, мотор итеп тормыш кылырга насыйп булса инде. Менә үзара салымга тукталдыгыз. Үзара салым дигәннән бу да хөкүмәт программаларының берсе һәм инде байтак кына эшләребез нәкъ менә үзара салым хисабына башкарыла. Быел бу өлкәдә үзара салым хисабына нинди эшләр эшләнде? Һәйкә Аллаға шөкер, чыннан да менә бу үзара салым проекты бик уңышлы проект булды инде безгә. Чөнки чыннан да әле 13нче елны эшли башлаганда әйтик кеше инде уйланыбрак, кирәк микән, юк микәндерәк дип киреп китте, ләкин Аллаға шөкер, бүген менә авылларда, җыеннарда да зур сораулар калмады. Чөнки юл, ут, су җитештерү әйтик программаларына кирип, без инде бүген авылларны азрак кына төсен һәм инде тормыш рәвешен үзгәртә алдык. Без күбрәк инде инфраструктура мәсьәләләргә игътибар бирдек. Әйтик юл, су, быел да шулай ук менә авылларда инде юлларны тәртипкә китерүгә бер өлеше тотылды. Бер өлеше инде без дәвам итәбез су программасы белән. Ул әлбәттә бик җиңел программа түгел, бүген Аллаға шөкер инде 60% чамасы су челтәрләре алмаштырылып килә инде. Башнилар, супайнар куела инде өстәмә куелып килә инде. Мөсимгә килгәндә инде күбрәк без шушы җәяүләр өчен тоттык инде юлларны. Яңа менә бу тротуар урамнары эшләнелде. Федераль программа белән әлбәттә өстәмә тагын менә бу бер яктан үзара салым булды. Менә быел Набережный урамы, Октябрьский урамы, хәзер Мөсимнең әйләнгеч урамында тротуар эшлибез. Әле әйткән аткан икән, bizden почти 500 метрын без шулай федераль программа кысаларында эшләй алдык. Шуңа күрә быел да үзара салымга шушы тротуарлар, яктырткычлар өстәмә куеп, күбрәк инде җәяүләргә кеше архитектур формалар куеп, инде балаларга һәм инде көндәлек рәвештә кайда нәрсә белән кеше бермә-бер кала, шуларга игътибар биреп инде эшебезне дәвам иттек. Рамил Ханзович, инде җәйге эшләр турында сөйләшеп, Мөслимдә узган зур чараларга тукталмасак дөрес булмас. Быел Мөслимдә бөтен Россия авыл сабан туе узды, шул ук шәһәр төзелеше буенча республика форумы үтте. Әлеге чаралар уңаеннан, әлеге вакыйгалар уңаеннан нәрсә әйтерсез? Чыннан да безнең өчен бик зур имтихан булды ул сабан туе проекты. Ул кемдер генә бәйләргә мөмкин ниндидер бер чара белән генә, ниндидер бер бәйрәм белән, ләкин ул бәйрәм түгел. Ул килгән кунаклар өчен бәйрәм булса, безнең өчен әлбәттә ул зур төзелеш, зур имтихан һәм инде безнең оешканлыкның бер әйтик күренеше булды. Менә мин инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә һәрбер шушы эштә катнашкан райондашыма, чөнки монда бер генә битараф калган кеше булмагандыр. Без инде бүген әйтик мәгариф, бюджет сферасында мәгариф булсымы, мәдәният, спорт юнәлешендә эшләүчеләр, социаль сәламәтлек саклау, бюджет сферасында катнашма бер генә кеше калмагандыр инде. Аннан тыш әле гади кешеләребез дә чыгып, үз кешеләрен җәлеп итеп шушы зур төзелешне без эшләп чыга алдык. Эшләп чыга алдык, ул бит инде нидер бер майдан гына әзерләү түгел, аның өчен бөтен Мөслим әзерләнелде. Бик авыр ел булса да, Аллаға шөкер яшьлекне саклап, 100 меңгә якын чәчәкенә утырттык. Инде Мөслимебезне күрсәтә алдык. Республикана түгел, Рәсәй күләм татар дөньясына. Ул безнең өчен бик Татарстан сәясәте өчен бик мөһим чара иде, чөнки инде алда тора торган менә бу кеше санын фаразлау буенча әйтик, менә бу мәсьәләләрдә әлбәттә инде татар дөньясы бар икән әле, Татарстан әле бүген яши икән, анда шундый зур проектлар эшли икән, милләт, тел, гореф-гадәт, дин мәсьәләләре күрсәтелеп, чыннан да инде без бүген татар дөньясына үзебезнең нинди рәвешле яшәргә мөмкинлекне күрсәтеп, алар инде рухланып кайтып киттеләр. Аннан тыш инде 30-40 меңгә якын безнең кунакларыбыз булды. Шуңа күрә әйткәнемчә, бу бик оешкан рәвештә бик матур чара булды һәм инде әлбәттә без бу имтиханны үтә алдык. Менә килгән кунакларыбыз арасында президентыбыз да булды. Ул инде менә әле Сабан туе мәйданына төшкәндә дә шушы 5-10 минут эчендә Мөслимнең эшләнгән эшләренә хозурланып, үзенең фарманын җиткерде, бөтен министрларны җыеп, бөтен район башлыкларын җыеп, Мөслимне күрсәтергә. Чыннан да менә шуның кысаларында форум үтте. 12 министр килде, бөтен район башлыклары килде. Без инде анда үзебезнең эшләгән эшләребезне, эшләгән ысулларыбызны җиткереп, киләчәккә нинди форматта эшләргә дигән инде максат куеп инде менә шундый зур форумда үткәрелде. Шуңа күрә мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә халкыма, бик зур рәхмәт әйтәсем килә райондашларыбызга, шушы бюджет сферасында эшләүчеләргә. Аллаға шөкер, без бүген булдырабыз, без бүген эшли алабыз һәм инде безгә бүген тагын да зуррак проектларга кирип, үзебезнең җирлегебезне тагын да танытып, тагын да яхшырак итеп, тагын да инде аның үсешен тәэмин итәргә бер этәргеч булды инде безнең. Рамил Ханзович, менә бу чараларның коронавирус авыруы таралган чорда үтүен дә исәпкә алырга кирәк. Иминлек мәсьәләсенә тукталып үтик әле, менә сез табиб буларак
нинди кеңеш берерсез аурудан саклануу үчүн, юктурмас үчүн? Мин нәрсә әйтәсем килә. Менә әле шул чараларга килгәндә дә без инде курыккан чыннан да шул хәтле кешене җыйгач инде бик каты зур үсеш булыр дип. Ләкин Аллага шөкер, Аллаһның рәхмәте киң. Без андый зур үсеш күрмәдек. Ул вакытта әйтик менә бу Сабантуй чаралары инде без курыкканык. Ну рәхмәт дәүләт җитәкчелегенә 25 мең маска җиткерде безгә шушы чараларны үткәрергә. Һәм тулайым әйткәндә без инде урта позициядән барды. Ну ни кызганыч, азакынчы айларны менә без бик кырыс рәвештә үсеш күрәбез. Шул сәбәпле инде районда да махсус госпиталь ачылды. Ауруларга, коронавирус белән аурулашка һәм инде шушы пневмония белән ауручыларга алар арта тора. Ни кызганыч, кешеләребезне дә югалта торабыз. Менә атна сайын 3, 4, 5 кешене җирлибез. Бу инде өлкәннәр генә түгел, яшьләр дә арасында бар. Менә үткән атнада 35 яшьлек, 45 яшьлек кешене җирләде шул коронавирус диагнозы белән. Күбрәк инде өлкәннәр бу ширгә тәэсирләнә инде, барбер инде яшь барган сайын саклану чарасы да, көч чарасы да җитми. Бердән-бер саклану чарасы да инде бүген галимнәр фаразлый инде прививка дип. 7 меңнән артык кешебез инде бу прививканы үтте. Бер генә мисал әйтәсем килә. Ну, әле бар теге кабул итмәгәннәр бездә бар, особенно өлкән яшьтәгеләрдә кабул итмәгәннәр бар, инде төрле имеш-мимешләр, кирәк-кирәкмәс сүзләр. Бер генә мисал, менә дөнья күләм специалистлар инде бүген аналитика ясаганнан соң шул күренә, Европа илендә вакцинация үткәннәрнең авыру саны 1%-тан артмый. Россиядә бу сан 5% тәшкил итә. Без менә үзебезнекендә бүген аналитик ясап барабыз, авыручылар, вакцина ясап авыручылар арасында, һәм инде мондый авыручылар арасында ул тоже бездә бүген 3%-тан да артмый. Менә бер генә мисал, вакцинация үткән кеше бүген Аллага шөкер авырган чиракта да ул я җиңел форматта, я инде урта хәлле кеш авырый. Әгәр дә вакцинация үтмәсә, ни кызганыч, бик тиз ширлиләр, бик авыр ширлиләр. Һәм ни кызганыч, ул кешеләрне саклап калу бик авыр. Менә өстәмә клиниканы ачу, ул бик каты чыгымнар таләп итте. Рәхмәт менә Илгиз Закишкә, ул почти 2 миллионлык тагын менә өстәмә оборудование, өстәмә медикаментлар алып, дарулар алып, инде бүген бу эшкә кирип китәлдек. Ләкин әйткәнемчә, бу теге җиңел мәсьәлә түгел. Шуңа күрә безнең иң мөһиме менә бүген дәүләт җитәкчелеге дә моны әйтә. Әйтик, галимнәр дә әйтә моны, белгечләр дә әйтә. Бүген иң зур максат вакцинация үтү. Анда кешедән нәрсә генә ишетергә туры килми. Ул беренче чиратта кешенең үзенә кирәк. Үзенә кирәк. Ну, ләкин әле менә ишекне шакып бетереп булмый, аңлатып бетереп булмый. Нәрсәдер ни генә сөйләмиләр, нәрсә генә ишетмибез. Ләкин монда инде аяк акыл белән карарга кирәк. Булды заманалар, оспа шире булды, чума шире булды, ветеринарка шире булды, башка ширләр булды. Алар Аллаһның рәхмәте белән шу прививка хисабына алар бүген тукталды, алар юк. Без аны оныттык, әле менә өлкән әбиләребез, бабаларыбыз аны беләләр. Кырылып кеше үлә иде. Мәсәлән, шул испанка гриппыннан гына 100 бүген галимнәр әйтә 100 миллионга якын кеше үлгән. Бүген дә гарантия юк. Бернинди гарантия юк, что без масса рәвештә кырылмыйбыз. Бүген кемдер әйтә 2 елдан соң осложнение була икән, кемдер 5 елдан осложнение була икән ди. Алла Тәгалә биләмә безгә ул 5 елны, 2 елны. Бәлки biz иртәгә үлеп китәрбез. Шуңа күрә бүген әгәр дә галимнәр әйтә икән, бу файдалы, бу кирәк, мин уйлыйм, менә мин инде бөтен райондашларыбызга мөрәҗәгать итәсем килә, битараф булмыйк. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте киң, инде дәүләт моны бушка эшли, акчага булса әле чиратырыйк. Бүген бушка алгач инде шулай ук теге кеше ничектер битараф карый. Бүген инде махсус мобиль группалар эшли авылларда, урамнарда, мизгел комплексында, больницаларга барага була, аерым мөрәҗәгать итәргә була, бер проблема юк. Шуңа күрә инде безгә инде шушы вакцинацияны үтеп, ничек тә булса үзебезнең саклану чараларын инде уйларга кирәктер дип уйлыйм. Рамил Хәмзович, алда безнең тагын бер зур чара көтә. Россия Федерациясе Дәүләт Думасына сайлаулар һәм менә бу чаралар уңаеннан да сезнең фикерегезне беләсе килә. Чыннан да безнең бу атнада 17-се, 18-се, 19-ы зур сайлаулар. Бу инде дәүләтнең киләчәктә 5 еллыкта алып бара торган сәясәтнең тотрыклыгын нигезен тәэмин итүче дәүләт думасына депутатлар сайлау. Шуңа күрә бу безнең өчен бик мөһим чара, бик сәяси яктан мөһим чара. Чөнки нәрсә дисәң дә, менә бу сайланачы депутатларыбыз, алар инде дәүләтнең тик юнәлешен, төп законнарын булдыручылар, һәм инде аларны тәэмин итүчеләр, аларны сораучылар. Шуңа күрә монда әлбәттә инде бер генә кеше дә битараф калырга тиешлек түгел дип уйлыйм. Бу сайлауларда инде актив рәвештә безгә катнашырга кирәк. Ни өчен? Чөнки без бүген сайлаган депутатлар, алар безнең киләсе тормышыбызга әйтик тәэсир итүчеләр.
Менә бүген инде ике төрле сайлау була. Безнең инде атна-мандатный округ дибез бүген көндә аерым депутатларны сайлыйбыз һәм инде партия спискы буенча һәрберсенә инде махсус кандидатлар бар, билгеләнде. Безгә карарга кирәк. Кем безнең өчен уңайлы? Кем белән без эшли алабыз? Менә бүген тәкъдим иткән кандидатлар арасында безнең инде бүген төрлеләре бар, эшсез торганнары да бар, бизнеста эшләүчеләр дә бар, ләкин бүген көндә карар кирәк, нәрсә безнең өчен файдалырак. Менә список буенча да безнең партияда бүген эшләп килгән 3-4 район башлыгы главасы кандидат булып тәркилде. Кулына эш килә торган, һәм инде эштән килә торган компанияләрнең вәкилләрен сайлый алсак, ул киләчәктә Татарстан өчен файдалы. Татарстан өчен файдалы икән, безнең өчен файдалы. Менә шуны безгә онытмаска кирәк. Шуңа күрә минем беренче чиратта мөрәҗәгатем безгә ничек кенә булса да актив булырга кирәк. Безгә инде һәр вакытта без менә 95-97% явка биреп кешенең килеп шу сайлауны кирәк, авылларыбыз бик актив рәвештә, хәзер инде кемдер куркырган коронавирус юк. Шуның өчен дәүләт 3 көн бирде. Кеше артык күп булмас дип уйлыйм мин. Шу 3 көн эчендә генә сайлаганда, анда инде бер-бер белән кисеш юк. Шуңа күрә максималь рәвештә инде саклану чаралары тәэмин ителгән. Маска, ручкалар, башкасы. Шуңа күрә иң мөһиме безгә инде кешене шушы чарага китергә кирәк. Мин дә зур үтенечем райондашларга бу чараларда актив катнашырга һәм иң мөһиме аяк акыл белән үзебезгә якын булган, үзебез белән бүген җитәкләшеп эшләп йөргән кандидатларыбызны сайлап, инде безгә 20 көнне бер-беребезгә рәхмәт итәргә насыйп булсын. Шуңа күрә менә бу чарада да актив катнашып, инде матур соннар биреп, матур итеп әйтик нәтиҗәләр биреп, безгә инде киләчәктә дә матур итеп эшләргә насыйп булсын. Чөнки киләсе елда инде бик зур планнарыбыз, бик күп проектларга кергә планлаштырабыз. Җирлегебезнең бөтен потенциалы көчле. Чыннан да бүген районыбызның мөмкинлеге бик зур. Безгә инде шушы алынган темпны югалтмыйча, тагын да зуррак проектларга кирип китәргә кирәк. Ул вакытта Аллаһның рәхмәте киң, җирлегебез тагын да имин тормыш кылыр, кешеләребез имин булыр. Шуңа күрә саулык сәламәт буларга насыйп булсын. Һәм инде шушы сәяси чараларда да матур итеп инде катнашып, безгә инде матур итеп яшәргә насыйп булсын. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, Рамил Хәмзәвич. Эшегездә уңышлар телибез һәм алда торган сайлауларда, алда торган зур мөһим чарада халык гражданлык позициясын, үзенең гражданлык бурычын актив үтәр һәм сайлауларда актив катнашыр дип ышанып калабыз. Бездә кунакта Мөслим районы башлыгы Рамил Хәмзә улы Муллин булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.